Татар милләте соңгы елларда аеруча ирек алып дигәндәй, яхшылап, чын-чынлап милләтне саклау өчен, татар телен саклау өчен, татар халкында дини мөнәсәбәтләрне арттыру өчен төрле юллар белән эшли башлады. Аеруча Татарстан конгрессы аеруча көчле көрәшә, чөнки ул төп күп илләрдә булган татарлар белән аралашып, аларның хәлләрен сулып, аларны киноларда күрсәтеп, менә шундый юллар белән без халыкны яңадан иманга кайтырга чакырабыз. Динне кабул итеп яңадан мәчетләр төзи башлаганнан соң, мин шатландым да, чөнки саный идем, дин халыкта әдәп саклауга, тәртип саклауга, иман саклауга бик нык көрәшә. Менә шуның өчен мин аңа бик шат. Гаяз Исхакый, мәсәлән, 100 елдан интегралак булыр дип, татар теле бетәр дип санаган иде. Ләкин менә мин белгәне генә 100 ел инде. Ә татар теле, татар милләтенең эше, хәрәкәте көчәя, арта бара. Кинода күргән төрле яшьләрдәге, төрле илләрдәге татарларны күреп шатланам. Өмет туадыр, татар милләте үзенең динен, иманын сакларга, тәртип сакларга, милләтне үстерергә, телне сакларга. Тел булмаса, милләт тә булмаска мөмкин. Тел ул милләт ачкычы.